Зөләйха Камалова. Матур буласым килә. Урмандагы аланда бер корт яшәгән. Ул бик оялчан булган. Үзенең кыска тәпиләреннән, килбәтсез яшел гәүдәсеннән, төрле якка тырпаеп торган мыекларыннан оялган. Бер вакыт шулай моңланып утырганда, ул яныннан узып барган кырык аякны күреп алган. Исәнме, кырык аяк апа? Син бигрәк җитез йөгерәсең. Аякларың да бик матур. Минем дә шундый тәпиләрем булсын иде, дигән корт. Аякларыма кырык читек киеп йөрим бит мин, дип мактанган кырык аяк. Шуңа күрә алар матур булып күренә дә. Итек кисәм, бәлки мин дә кырык аяк кебек җитез йөгерә алыр идем, дип уйлаган корт. Ләкин итек кигәч, булай да әкрен үрмәләгән корт бөтенләй хәрәкәтләнә алмаган. Аның кәефе кырылган. Шулай күңелсезләнеп утырганда, аның янына скрипкачы Чикерткә килеп чыккан. Ул башына бик матур эшләпә кигән икән. Нигә моңланып утырасың, нәни корт? Дигән Чикерткә. Чөнки мин матур түгел, ә синең эшләпәң бигрәк матур. Мин дә шундый эшләпә кисәм, ямьсез мыекларым күренмәс иде, дигән корт. Чикерткә аңа үзенең эшләпәсен биреп торган. Ләкин эшләпә кигәч, корт кая үрмәләгәнен, алда ниләр булуын күрмәгән. Кычыткан яфрагы ашауда кыен булган аңа. Шуңа эшләпәне салырга туры килгән. Шунда корт очып барган таныш бал кортын күреп алган. Буйлы бал кортының матур сары букчасы, сумкасы да бар икән. Бал корты, син нәрсә тотып барасың? Дип сораган корт кызыгып. Бу сумка. Мин анда бал һәм чәчәк сиркәсен салам, дигән бал корты. Бигрәк файдалы нәрсә икән. Бик килешә үзеңә, дигән корт. Аның шул вакыт үзенә дә букча аласы килгән. Тик аны тагып йөри алмаган ул. Аяк киемнәре дә, эшләпә дә кия алмыйм, букча да тагып йөри алмыйм. Инде нишләргә? Башкалар шундый үзенчәлекле, шундый матур, мин генә килбәтсез, яшел һәм йонлач, дип елап җибәргән корт. Ни булды? Нигә елайсың? Дип сораган нәни кортның елавын ишеткән карт үрмәкүч. Корт аңа барысын да сөйләп биргән. Бөтен бөҗәкләр дә үзенчәлекле. Бал кортының сумкасы бар, ул бал җыя. Кырык аякның читекләре бар, ул шундый җитез. Чикерткә эшләпә киеп йөри һәм матур итеп скрипкада уйный. Син шундый матур киемнәр бәйлисең. Ә мин гап-гади корт, үзенчәлекле дә, матур да түгел. Корт үрмәкүч аны игътибар белән тыңлаган. Кирәк булса, мин сиңа күлмәк бәйләп бирермен, дигән ул. Киемнәр безне чыннан да бизи, матурлый. Тик шуны белеп тор, безнең чын матурлыгыбыз киемдә түгел, ә күңелебездә. Син дә бик үзенчәлекле. Кечкенә генә булсаң да агачларның иң очына үрмәлисең. Курыкмыйча энәле кычыткан яфрагын ашыйсың. Яшел булгач, сине кошлар да таба алмый. Корт үрмәкүчне тыңлаган. Үрмәкүч бабай дөрес әйтә бит. Мин дә үзенчәлекле, дип уйлаган ул. Үрмәкүч әйткән сүзләр аны куандырган, канатландырган. Ул юрганына төренеп, матур уйлар белән йоклап киткән. Уянып китсә, ни күзләре белән күрсен, аның искиткеч матур канатлары үсеп чыккан. Ә корт үзе бик матур күбәләккә әйләнгән. Күбәләк шундый куанган, матур канатларын җилпеп, яраткан урманын, аланын әйләнгән. Бар бөҗәкләр аның матурлыгына таң калган. Күбәләккә әверелсә дә, ул бер кайчан да матурлыгы белән мактанмаган, масаймаган. Чөнки чын матурлык киемдә түгел, ә күңелдә. Күбәләк моны яхшы белгән.